Нәрсә кызлар, икенче атна китте инде карантин. Рәхәтме иде? Юк, миңа рәхәт түгел. Мәктәпкә барасы киләме? Мәктәптә әйбәтрәк. Ә мин бер журналга язылдым әле генә. Беләсезме инде? Сабантуй дип исемләнгән журнал, ул балалар журналы. Яратасыңмы син журналлар? Алар кызык, аларны укырга кызык. Хәзер алар бик җайлы, сайтка гына керәсең дә, шуннан язылырга мөмкин. Ярты елгамы анда, 3 айгамы, ничә айга телисең, шуның хәллек язылырга мөмкин. Рәхәтләнеп, шул эшне сез почтага бармыйча өйдән генә эшли аласыз. Теләсә кайсы журнал, теләсә кайсы газетка языла аласыз. Моның өчен кирегез сайтка, хәзер мин куермын барысында. Сабантуй журналын укыгыз. Без аны бала чактан укып үскән балалар. Атагыз да шуны укыды. Сабантуйны. Синде? Иә.